Тәбрикләр. Үзегез белән таныштырып китегез әле. Кемнәр буласыз әле сез? Мин Шайдуллин Карим Рустемович. Тенче? 14-нче гимназияда укыйм. Ничәнче класста? 3-нче. 3-нче класс. Ә син? Мин Сәид Галимов Алмазович. Мин 4-нче. 4-нче школада укыйм. Ничәнче класста укыйсың? 3-нче. 3-нче. Сез бүген чыгыш ясадыгыз. Нәрсә, нинди уен коралында уйнадыгыз сез? Мин балалайка. Ә син нәрсә уйнадың? Мин домбрада. Домбрада уйнадың. Сез икегез дә берәр түгәрәккә йөрисезме әле соң? Нинди түгәрәккә йөрисез? Нинди кружокка йөрисез? Ансамбль под именем Тургай. Тургай ансамбленә йөрисез икән. Сез бүгенге конкурста җиңдегезме соң Моңлы дөнья конкурсында? Ничәнче урын алдыгыз? Сезгә нәрсә бирделәр? Беренче урын алдыгыз. Молодцы. Ә нинди көй башкардыгыз сез? Нәрсә дип атала? Икегез. Ә сез әле күптән йөрисезме соң бу ансамбльгә? Икенче класста. Икенче класстан бирле йөрисез. Шулаймы? Карим, первый год. Мин икенче. Икенче. Ярар, бик зур рәхмәт сезгә. Уңышлар алга таба дагы. Сау булыгыз.